Сукырлар һәм начар күрүчеләр өчен махсус китапханә инвалидлар өчен республика күләмендә бердән-бер методик үзәк. Биредә һәр даим сәламәтлеге шикле кешеләр өчен төрле чаралар үткәрелә. Шушы көннәрдә китапханәнең уку залында күңел җылысы концерты, игелек билгесе астында дип исемләнгән күргәзмә ярминкә уздырылды. Моннан тыш китапханәнең үзендә һәм аның филиалларында аудио китап тыңлаулардан тыш кызыклы әңгәмә, мәгълүмат сәгатьләре, остаханәләр, интеллектуаль уеннар, концертлар, махсус спектакльләр оештырыла. Үзләре килә алмаучы сәламәтлеге шикле кешеләр өчен хәтта интернет аша онлайн чараларда үткәрелә. Biz konцерт алып барып үткәрәбез. Анар безнең биленгән ул соңрак казына булыр. Интеллектуальный игра берничә команда булып, алар уйныйлар инде сукырлар. Тагы мастер-класслар үткәрәчәкбез әле. Тифло средстволар буенча безнең специалистлар бар. Алар силләр ничек уңышлырак ясарга, ничек пешерергә, җөргә дигәндәй андый сорауларны ачып күрсәтәбез.